Эфирда яңалыклар вакыты студияда Лейсан Галиева исәнмесез. Бүгенге чаралышның төп темалары. Юллардагы хукук бузуларны кисәтү буенча профилактик эшләр дәвам итә. Басу кырларда урып җыю эшләре башланды. Колабыз халкына эш урыннары тәкъдим итәләр. 17 июльдән 26-сына кадәр Татарстанда ремень безопасности дип исемләнгән оператив профилактик чара уза. Аңа Әлмәт шәһәре дә кушылды. Дәүләт автоинспекциясе уздыручы чарада алдынгылар хәрәкәте активистлары да катнашты. Балалар машина йөртүчеләрне куркынычсызлык куешларын тагып йөрүгә чакырды. Лина Хәсәнҗанова дәвам итә. Ремень безопасности юл хәрәкәтендә катнашучыларның куркынычсызлык куешларын куллану өлешендә административ хукук бузуларны профилактиклауга һәм кисәтүгә юнәлгән чара. В соответствии с пунктом 2.1.2 правил дорожного движения Российской Федерации, водитель механического транспортного средства при движении на транспортном средстве, оборудованном ремнями безопасности, обязан быть пристегнутым и не должен перевозить пассажиров, не пристегнутых ремнями безопасности. Дәүләт автоинспекциясе куркынычсызлык куешын электромичә транспорт чарасы белән идарә итү һәм куркынычсызлык куешын электромәгән пассажирлар йөртү өчен административ җаваплылык каралганын искәртә. Алдынгылар хәрәкәте активистлары кулларына тоткан куркынычсызлык куешын электр тормышыңны озынайт дигән язылы листовкалар өндәү генә түгел, статистикага нигезләнүдә. Үлем белән тәмамланучы юл транспорт һәлакәтләренең күпчелегендә пассажирлар нәкъ менә куркынычсызлык куешын электромәгән булуы ачыклана. Согласно исследованиям Центров транспортной безопасности, использование ремней безопасности снижает вероятность гибели или получения травм при дорожно-транспортных происшествиях для водителя и пассажира переднего сидения на 50%, для пассажиров заднего сидения на 25%. При опрокидывании пристегнутый ремень безопасности повышает шансы на выживание в 5 раз. Дәүләт автоинспекциясе юл йөрү кагыйдәләрен түгел үтәү кирәклеген искә төшерә һәм юл хәрәкәте катнашучыларын игътибарлы һәм сак булырга чакыра. Лина Хәсәншина, Дамир Курбанов, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Күп очракта үзебезне начар хис итсәк тә шифаханәгә барны кичектереп йөрибез. Ә бит авыруның башлангыч чорында ачыклау һәм дәвалау җиңелрәк. Диспансерлаштыру шуның беренчесен күз уңында тота да. Бушлай диспансерлаштыру балалар өчен генә түгел, ә өлкәннәр өчен дә каралган. Даими медицина тикшерүенә нәрсә керә һәм процедура үзенчәлекләре хакында алдагы сюжетта. Диспансерлаштыру гражданинның сәламәтлеге торышын бәяләүгә, планлы рәвештә медицина тикшеренүе үтә торган кешенең сәламәтлек төркемен ачыклауга һәм аның тотышын күзәтүгә юнәлдерелгән. Белмәүең хәерлерәк дигән принципны бигрәк тә 40-50 яшьлек ир-атлар авызыннан ишетү бик гаҗәпләндерә, ди табиблар. За 6 месяцев 2023 года диспансеризацию прошли 7478 пациентов. Из них с подозрением на онкозаболевание в онкологический диспансер направлено 18 пациентов. У 4 пациентов подтвердился диагноз. Диспансерлаштыру ике өлештән тора. Беренчесе җенескә һәм яшькә бәйле рәвештә барлык профилактик медицина чараларын үз эченә ала. Кызганыч, халык диспансеризацияне кыягазга билге куеп чыгар өчен дип кабул итә. Чынлыкта бу алай түгел, ди белгечләр. Если выявлена какая-то патология, обязательно людям отзваниваются и отчитываются о том, что у них какие-то отклонения от нормы. Если кому-то не позвонили, значит все хорошо. Но патологию обязательно отслеживаем и обязательно диагностируем дальше. Ну, в том числе процедуру УЗИ, ФГДС, фиброколоноскопия. Диспансерлаштыру хроник авыруларны башлангыч стадияләрдә ачыкларга, шулай ук төрле авыруларны профилактикалауда ярдәм итә. Мы не всегда при первых признаках идем в больницу, да, а здесь обнаруживается. Поэтому я считаю, что это нужно. Я и на себе испытала, да, что после этого какие-то именно в какую-то сторону мне нужно было пойти в больницу.
Азнакай районында урып җыюшларына старт бирелде. Беренчеләрдән булып бу эшкә агрофирма Азнакай һәм Марс хуҗалыгы игенчеләре кереште. Басу кырларда узган эшлекле очрашуда район җитәкчелеге, авыл хуҗалыгы белгечләре, ветераннар советы катнашты. Урып җыю кампаниясе башлану хакында Азнакайдан Эльмира Шарифуллина хәбәр итә. Җәйнең иң кызу һәм җаваплы чоры урак өсте башланды. Авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек идарәсе җитәкчесе Рамил Исламов белдергәнчә, игенчеләр урып җыю эшенә 3 көн элек керешкәннәр. Уңыш гектарынан 17-18 центнер терәсе чыгып килә. Комбайннар әзер, җегетләрнең күңелләре күтәренке, алай соңгы яңгырлар да безнең күңелләрен күтәреп җибәрде. Уңыш көтелгән хәтле инде елына карап барсында төкмешәшмәй җыеп алырга кирәк. Быел корылык булу сәбәпле игеннәргә дым җитәрлек булмады. Әмма шуңа карамастан кырларда уракка төшү оешкан төстә башланды. Хуҗалыкларда тәңгәл рәвештә терлек азыгы әзерләү, 1 еллык үләннәрдән сенаж салу, арпаны изеп җиңсәләргә тутыру эшләре дә алып барыла. Уңыш инде быел бик югары түгел. Яңгырлар яумады бит инде. Коры ел килә, шуңа карамастан менә 20 центнердан артыграк уңыш бүгенге көндә шушы ипиләребезне уңышны җыеп алырга. Барысы инде район буенча безнең 50 000 гектардан артыграк бертөкле культураларны җыеп аласы бар. Менә хуҗалыклар белән, җитәкчеләр белән, безнең фермерлар белән сөйләштек. Тиз арада шушы эшне башкарырга кирәк. Эльмира Шарифуллина, Рөстәм Әкбәров, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Бүгінгі көндә республикада 6138 кеше рәсми рәвештә эшсез дип теркәлгән. Татарстан Республикасы хезмәт базарындагы киеренкелек коэффициенты шартлы рәвештә 1 вакансиягә 0,18 кеше тәшкил итә. Эшкә урнашырга теләүче һәм хезмәткәрләр эзләүчеләрне күрештерүнең иң уңайлы усулларының берсе вакансияләр ярминкәсен үткәрү. Әлеге чара Әлмәтнең Работа в России кадрлар үзәгендә узды. Вакансиялар ярминкәсенә килүчеләргә сатучы, инженер, ашхана эшчесе, бухгалтер, повар, кассир һәм башка эш урыннары тәкъдим ителде. Күпчелек эшче һөнәр ияләренә кытлык булган 5 оешма буш эш урыннарын тәкъдим итте. Здесь очень классные специалисты, компетентные. Они, я знаю, что очень хорошо, есть у них база данных. И в надежде то, что все-таки мне подберут, как говорится, работу, и я еще продолжу еще работать. Барлыгы 54 эшләүчегә 16 юнәлештә эш урыны тәкъдим ителде. Ярминкәгә килүчеләр Работа России кадрлар үзәге бирә торган хезмәтләр белән дә таныша алды. Такие ярмарки вакансий у нас проходят как минимум раз в месяц или бывает по мере необходимости. Вакансиялар ярминкәсенә теләге булган һәркем килү мөмкинлеге тудырылган иде. Бирегә килүчеләр оешма предприятиеләрдә булган буш эш урыннары турында мәгълүмат ала, эш бирүчеләрнең кадрлар хезмәте вәкилләре белән очраша һәм аралаша алды. Шулай ук хезмәт һәм мәшгульлек мәсьәләләренә кагылган кануннар буенча консультация бирүдә оештырылган иде. Бывают специализированные ярмарки вакансий, это для женщин, например, для инвалидов, для предпенсионного возраста людей, также для студентов, для школьников и просто обычные ярмарки вакансий. Лина Хасаншина, Ойдар Кабиров, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Кара күз җәе этно-мәдәни фестивале үз эшен дәвам итә. Соңгы 2 ел дәвамында шәһәрдәшләребезнең генә түгел, бөтен Россиядән күп кунакларның да игътибарын җәлеп итте бу чара. Соңгы 3 көн дәвамында фестиваль кысаларында ниләр көтә? Киләсе материалда билгеле. Мы будем с вами разбирать некий такой корсет из хореографии, на который вы будете накладывать свой групп. Бу юлы Кара күз җәе кысаларында Воздух һава заманча хореографиянең 3нче фестивале старт алды. Фестивальнең 1нче көнендә катнашучыларны илебезнең танылган сәнгать эшлекләреннән мастер-класслар көтелде. То есть, начинаем долго вести, вот эти кисти работают здесь, а когда ручки собираются, мы идем вперед. И вторая часть нашего фестиваля – это уже показательное выступление, спектакли, классические перформансы, которые пройдут в сквере Каракуз, где может каждый житель и гость нашего города окунуться в мир современной хореографии, посмотреть спектакли и получить невероятные эмоции.
Мастер-класс кунаклары хисләрен яшерми, катнашучылар рәтенә керергә теләүчеләр дә күп булган. Россиянең барлык шәһәрләреннән гаризалар кабул ителде, әмма урыннар саны чикле. Mother Mary comes to me. Звук. Приезжают хореографы, которые с нами делятся своим опытом и показывают какие-то комбинации, упражнения, свои методы. И мы у них это принимаем и учимся, что-то оставляем себе, и, может быть, этим будем пользоваться. Здесь крутая возможность поучиться, узнать, что происходит в мире современной хореографии. То есть вообще респект организаторам и городу за то, что есть такое крутое мероприятие. Вниз, замах, удар, стоп, вниз, вниз, нога, шушу, переложили, глухой. Mother Mary comes to me, звук. Дальше. Фестивальнең беренче көнендә ТНТ каналыннан биюләр проекты җиңүчесе Алексей Мечетный һәм беренче каналда биюләр шоу җиңүчесе Александр Могилев үз осталыкларын тәкъдим итте. Мастер-классларның алдынгылары да катнашучыларга озак истә калырга вәгъдә итә. When I find myself in times of trouble, Mother Mary comes to me, speaking words of wisdom. Бүгінге шулар иде. Мин Лейсан Галиева һәм монтаж операторы Динара Гайнутдинова сезнең белән саулашабыз. Исән сау булыгыз.